Татар мәдәни үзәгендә сәламлибез. Башкалабызда Татарстан Республикасы мәдәнияте көннәре кысаларында 23-25 августта төрле чаралар уза. Традиция буенча мәдәният көннәрен бөек Тукаебыз һәйкәленә чәчәкләр салудан башлап җибәрдек һәм бүгенге кичәбезне Татарстан Республикасыннан килгән шагыйрьләрнең һәм язучыларның иҗади кичәсе белән дәвам итәрбез. Сәхнәгә Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге Тулы вәкаләтле вәкиле Әхмәтшин Равил Кәлимулла улын чакырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле якташлар! Менә тагын матур итеп Татарстанның матур көннәре килеп җитте безгә Мәскәү шәһәренә. Бу безнең инде традициягә әйләнде. Бу ундүртенче тапкыр без сезнең белән матур итеп бу көннәрне уздырабыз. Әлбәттә, мәдәният көннәрендә без үзебезнең культурабызны күрсәтә алабыз, үзебезнең таныклы шагыйрьләр, язучыларыбыз белән таныштыра алабыз, матур китапларыбызны сезгә тәкъдим итәбез, матур артистларыбызны сезгә күрсәтәбез, яңа чыккан яңа фильмнарны сезгә күрсәтәбез. Шуңа һәрбер сезгә Мәскәү халкына күрсәткән әйбер, ул безнең Татарстаныбызның горурлыгы һәм татарларның горурлыгы булып тора. Бүген безнең менә әйтеп киттем инде, иң беренче үзебезнең Тукаебыз янында чәчәк куюдан башланды, чөнки елына дүрт тапкыр без Тукай янына килеп, анарга рәхмәт әйтәбез. Туган көнендә, Татарстан көннәрендә һәм бөтен бәйрәмнәрдә дүрт тапкыр без чәчәкләрне Тукайга куябыз. Менә мин инде һәрвакыт әйтеп киләм, күпме менә бу безнең йортыбызга кеше килә, һәрберсе килгәндә, Бер генә чәчәк алып куйса да Тукайга, ел буенча Тукайда беркайчан да чәчәк бетмәячәк. Шуңа күрә минем мечтам шул, һәрвакыт Тукайда бер чәчәк булса да торсын дигән. Әйе. Узасыз икән, бер тиеннән алыгыз да куегыз. Чөнки чәчәк булу, ул безнең язучының гомердән гомергә, елдан елга аның таланты күчеп бара, безнең балаларыбызга, оныкларыбызга күчә. Шуңа күрә ул как показатель качества дип әйтәсе килә инде. Бүген безнең килде яраткан Татарстанда татарлар арасында иң яраткан язучыларыбыз килде. Безгә бик тә дәрәҗәле Татарстан язучыларының җитәкчесе Ркаил Зәйдулла, биек безнең Туфан абый, Роберт абый Батулла һәм яшьләр язучылар килде. Шуңа күрә безнең әле кинога баргынча рәхәтләнеп сөйләшеп утырырга вакытыбыз бар. Рәхим итегез безнең бу йортыбызга, рәхим итегез Татарстанның культура, мәдәният көннәренә. Рәхмәт сезгә. Көннең өстендә сәхнәдә калуыгызны сорыйбыз. Быел Совет һәм Россия хәрби җитәкчесе, Бөек Ватан сугышы ветераны, армия генералы, хәрби һәм тарихи фәннәр докторы Мәхмүт Гәрәевның тууына 100 ел тулды. Шул уңайдан Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге Тулы вәкаләтле вәкиллеге истәлек билгесе чыгарды. Мәхмүт Гәрәевның тууына 100 ел тулу уңаеннан истәлек билгесе белән бүләкләнәләр. Ркаил Рафаил улы Зәйдуллин. Нишләп без кемдер сорау биргән бу хәрби кешенең бу билгесен бирәләр, ну, хәрби булмаган кешеләргә дә дип. Чөнки Язучылар, алар безнең илне саклаучылар. Алар үзләренең шигырьләре белән, әсәрләре белән безгә патриотик ни тәрбия бирәләр. Аларның китапларын укып, егетләр армиягә бара, сугышка бара. Шуңа күрә алар, менә бу язучылар иң зур илгә, дәүләткә хезмәт итүчеләрнең берсе. Шуңа күрә Ркаил әфәндегә менә бу билгене бирәбез, чөнки Мәхмүт абый бит ул безнең алты сугышта катнашып, Исән-сау әйләнеп кайтып, күпме белемне безгә тапшырып, и менә бу дөньядан китер алдыннан, октябрь аенда ул безгә әйтте, без генераллар җыелгач әйтте, минем сезгә васыятем, беркайчан да безнең тарихыбызны күчереп язырга ирек бирмәгез, диде, не дайте переписать историю. Менә язучылар кулында безнең булачак, чөнки алар ничек яза, шулай була. Чөнки күчеп бара, менә Украинада 30 ел өйрәттеләр, алар өчен без фашистлар. Менә алар Мәхмүт абыйларның традициясен безнең киләчәк буыннарга алып баручы кешеләр, язучылар. Шуңа күрә бирәбез. Киләчәктә дә Мәхмүт Гәрәев кебек татар халкының, Татарстанның патриоты булып калырмын, иншалла. шулай ук истәлек билгесе белән бүләкләнә Роберт Мөхлис улы Батуллин. Рабит абый безнең иң лаеклы кешеләрнең берсе, берсе. Күп кенә бүләкләрнең дә сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Рабит. Хөрмәтле кунакларыбыз, сезнең белән күрешү һәр көн була торган вакыйга түгел һәм без, китап сөючеләр, бүген сезнең белән күрешүебезгә чиксез шатбыз. Ркаил Рафаилович, сездән башларга рөхсәт итегез, без бер ел элек сезнең белән биредә аралашкан идек һәм иҗатыгызда нинди яңа темалар барлыкка килгән икән, яңа пьеса өстендә эшли башлагансыз, сезгә сүз бирәбез. Исәнмесез, хөрмәтле кан кардәшләр! Без Мәскәүгә атлыгып киләбез. Мин инде менә бу чарада сез үткәргән Мәскәүнең татар җәмәгатьчелеге лидерлары оештырган шушы Татарстан мәдәнияте көннәренә, Татарстан көннәренә килүебез белән бәхетлебез. Бигрәк тә сезнең белән очрашуга без бик шат. Чөнки Мәскәүдә Бик актив халык яши һәм сезнең арада иҗат кешеләре булу да, менә мин танышларым монда күбегез, аларның мин иҗатларын беләм, иҗатлары белән таныш. Шуңа күрә бу инде бер бу утырыш, бу кичә безнең үзара әңгәмә формасында да барса, минемчә, бик урынлы булыр иде. Чөнки әгәр дә без генә сөйләп, сез тып-тын утырсагыз, ул бер дә күңелле булмас. Чөнки без әгәр сезгә кызыклы булсак, кызыклы булып тоелсак, сез безгә икеләтә кызыклы. Чөнки укучылар белән очрашу, әдәбият сөючеләр белән очрашу ул һәрбер язучы өчен зур бер вакыйга. Теге олы тантана дип әйтмәс идем, ләкин барыбер без очрашып торырга тиеш һәм, әлбәттә, халкыңның күңел тибрәнешләрен тою язучы өчен, шагыйрь өчен бигрәк тә ул инде бик мөһим. Шуңа күрә мин шагыйрь булып башладым үзем, шигырь язучы булып башлаган идем иҗат юлымны. Әлбәттә, аннан соң инде менә Альбина искә төшереп китте, яңа пьеса язасың икән дип, яңа пьеса инде ул әле язылып бетмәгән, сәхнәгә куелмаган, аның турында сөйләп тору урынсыздыр дип уйлыйм. Проза да яздым инде мин, язам. Публицистикада, ләкин үземне мин, әлбәттә, иң беренче нәүбәттә, иң беренче чиратта шагыйрь дип саныйм. Шуңа сезнең игътибарга берничә шигырь укысам, сез гаепләмәссез, шәт. Бик яхшы булачак. Менә бу шигырь инде ул минем өчен программ шигырьләрнең берсе. Чын шигырьгә әверелә шагыйрь. Арзанайды сүзләр. Гүя томан, гүя рәшә, гүя күләгә. Ә чын шигырь Тукайдагы сыман тишек үпкә белән төбәнә. Ком шикелле әрсез иреннәрдән нинди сүзләр шытар үлгәндә. Чын шигырь ул Җәлилдәге кебек баш бәясе белән түләнә. Учлап-учлап шигырь өләшәләр. Һәрбер кулда купшы гөлләмә. Ә чын шигырь туфандагы сыман сөрелүләр белән түләнә. Хан йортының капкасына шакып кемнәр үлемсезлек теләнә? Чын шигырь ул Мөдәрристәгечә сукбай гомер белән түләнә. Ялгыш кына соңгы сулыш диеп кәгазьдәге эзне өзгәндә чын шигырьгә әверелә шагыйрь онытылу дигән үзәндә. Рәсүлебез безне онытмаган. Чорлар аша хәбәр калыкты. Өч сәхабә белән юллаган ул чалма, таяк, кара савыты. Иман әйткән, чалма кигән башка. Ерак бабам юлга кузгалган. Аның эзен бераз чамалыйбыз Төнге күктә калган кузлардан. Кылыч түгел кулда, таяк булган. Авыр чакта илем таянды. Ничә тапкыр егылсак та юлда, Кабат бастык, тәкъдир аяды. Каурый каләм кара савытында. Кем сөенә, имеш, кара әс. Рәсүлебез фатихасын алган кәгазьдә эз мәңге өзелмәс. Габдулла Тукай үләренә санаулы көннәр генә калгач, унынчы мартта, иске стиль белән бит инде ул язган бу нин Исхакыйга багышлап мөхәрриргә дигән шигырен, Икенче апрельдә инде вафат булган. Ул эндәшә Исхакыйга, Кайт әле монда, Ватанга, кайт әле, саргайтма әле. Ул аны Исхакый Архангельский, Архангел өлкәсендәге нидә, сөргендә булган. Һәм Тукай көтү таралды ди синсез. Аны ул Чупан дип атый. Чобан, чабан дигән версия, вариантлар да бар инде. Юлбашчы мәгънәсендә куллана ул сүзне. Кайт әле монда ватанга, җиткәч тә соңгы язы, Учагы сүнгән Казанга дәшкән Тукай Гаязны. Кайт әле монда ватанга, 100 елдан да шул оран татарның сынган күңелен һаман әрнетеп тора. Кайт әле монда ватанга, без бит шул хәлдә калган, инде асылын яшереп тәхеткә менде ялган. Җанлырак тормыш та бетте, шанлырак бер эш тә юк, төшебездә яшәдек без, өнебездә тешләндек. Кайт әле монда ватанга! Тукайның соңгы язы. Бер карашың белән куркыт һәм чигер инкыйразны. Нигә без һаман хокуксыз? Нигә без һаман да ким? Тукай Гаязга эндәшкән, мин соң кемгә эндәшим? Монысы инде безнең бөек язучыбыз Әмирхан Еникигә багышлана. Аның Инде соңгы сүз дип атала бер соңгы мәкаләләренең берсе. Васыять дип атасаң да була аны. Чарасыздан җанны бер өн били. Ул шундый да салмак, тоенкы ки, тын зилзилә булып канда гүли, кайтмаган үч кебек. Бу, Еники. Кояш баеганда төсләр үзгә, яңгырашы үзгә соңгы көйнең, барлык кыю булган чакта сүздә эндәшмәвен сагынам Еникинең. Хәтта офыкларда күчәр эзе, күк сикерә өскә, дөнья чүгә. Әрсез җилләр кискән чакта күзне мин сыенам олпат Еникигә. Нәфес колы булып тез чүккәндә, бил бөккәндә күндәм иле, көне, телдән язып тыныч йоклар өчен онытырга кирәк Еникине. Толпарыбыз күптән бугазланган, алашага хәтле камыт дигән, булдырабыз дип салганда сөрән, ваз кичәргә кирәк Еникидән. Әллә кайдан өнне ишетелә, килер, килер диме дөнья игә, шартлатылган кизләү кебек тибә җиз кыңгырау, анда Еникидә. Инде тагын бер шигырь, шуның белән төгәлләрмен, арытудан куркам сезнең. Безнең унтугызынчы гасырда бөек шагыйрь булган Мифтахетдин Абдулла исемле. Аның ике юлы бар. Илең Болгар булса булсын, илне болгар булмасын. Аңлыйсыз инде мәгънәсен. Илем, син һаман шул, без шул. Ул чакта да заман болганган Алтын Урда, Болгар, Аваз килә бик еракта калган еллардан. Сыны каткан сыңар манарадан Яңа азан гүя яңгырый. Туган җиребездән сихәт алган Тамыр исән, нәсел тамыры. Шытып чыктык тагын үлән сыман, Келәч таңнар белән юандык, Буразналар ярдык, йортлар салдык, Тамыр тирән безнең, иман нык. Күтәрелде кабат манаралар, Яңгырады азан өр-яңа, Мәйданнарга чыктык сөлге тотып, Без яшәргә килдек дөньяга. Аяк тиде Болгар туфрагына, Борынгыдан калган эзләргә. Без тезләндек монда, Чын мөселман тик сәҗдәдә генә тезләнә. Без тезләндек Аллаһ каршысында, Бер ил булып аннан калыктык, Халык булып янә юлга чыктык. Тамыр тирән безнең, иман нык. Булса булсын, юллар сикәлтәле, Исемебез барыр югары. Татар иле, яктыртып тор, зинһар, Без үтәсе ерак елларны. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Хәй абый. Әйе, микрофонны. Буш кул белән йөрмиләр, кунакка килгәндә, берсендә кунакта. Шуңа күрә, Әнвәр абый, сезгә китапханәгә монда китапларны биреп йөрим әле, мин хәзер алып киләм. Син. Менә без Мәскәүдә чыгардык, урыслар да укысын дип, татар теле белмәгән кан кардәшләребез дә бар, аларны да без инкарь итәргә тиеш түгел. Аларны да читкә тибәрергә тиеш түгел. Шуңа күрә, минемчә, бик кызыклы китап. Хәзерге татар прозасының ниен күрсәтә, хәлен күрсәтә торган антология современного татарского рассказа. Без моны Мәскәүдә ОГИ дигән нәшриятта чыгарган идек. Ул Объединенное государственное издательство дип атала. И менә шуннан хәзерге татар прозасының нинди икәнен белә аласыз. Ул Равил Батулланың хикәясе белән башлана. Зөлфәт Хәким. Рәхмәт. Сколько мгновений в одном часе бу безнең олы конкурс үткәрәбез без ел, ике елга бер. Шунда беренче урынны алды. Безнең милләттәшебез Төркиядә яшәп дөнья күләм галим булган Надир Дәүләт Шесть жизней Надира Дәүлета, биографический рассказ. Шулай ук Мәскәүдә чыкты. Әхәт Гаффар, Когда вернусь, шулай ук Мәскәүдә чыкты. Рус телендә, әйтәм бит, диапазонны, мәйданны киңәйтү өчен. Мөхәммәт Мәһдиевнең Торналар төшкән җирдә, шулай ук рус телендә Мәскәүдә чыкты. Без аны алып кайткан идек бастырып, хәзер сезгә кире алып киләбез. Рәхмәт. Рәхмәт, бүләкләрегез өчен. Инде китми торсагыз, мин дә менә Бу китап өч телдә чыкты, ул татарча чыкты, русча чыкты, монысы инглизчә шул ук китап ул. Бөек биючебез Рудольф Нуриев турында роман бу. Кызганыч ки, бәлки бәхеткәдер, татарчасы да, русчасы да сатылып бетте. Инглизчәсе калды әле сезнең өчен. Инглизчә укый белгән кеше укыр. Рудольф Нуриев бөтен дөньяга данлыклы татар егете биюе. Менә монсы инде бөтен дөньяга данлыклы булмаса да, Мәскәүләр дә белсен дип, бу Батулла турындагы гайбәтләрне туктадым мин монда. Монда минем бер генә җөмләм дә юк. Монда бөтенесе дә башка кешеләрнең фикерләре һәм тәнкыйди, һәм анда бит мәдхия җырлаучылар да бар. Рәхәтләнеп укыгыз, минем гаиләм турында да анда байтак мәгълүмат. Рәхим итегез. Китапханәгә бир. Китапханәгә рәхмәт бик зур. Китапханәгә тапшырачаклар китапларны, әйе, килеп алып укый аласыз. Юк әле ул бит ни, кинороман, сценарий. Шәп һәм кызыклы бүләкләр, китаплар булды. Рабит абый, микрофонны сезгә тапшырабыз. Сүзне сезгә бирәбез. Микрофон минем кулда инде. Тапшырдык, әйе. Менә күп вакыт поездда барганда яки пароходта гизгәндә татар икәнне әйткәч, башка милләт кешеләре сорыйлар, Кем соң ул татарлар? Татарва? Не звали нас хуже татарина. Дигән әйберләрне китерергә туры килә ие. Ул турыда мин сөйләп тормыйм. Ләкин менә күп вакыт татар язучылары да, шул ук хисаптан мин дә име, аларга җавап бирә, бу менә Тукай ул безнең Пушкин дип әйтергә яратабыз. Бу, минемчә, хаклы чагыштыру түгел. Пушкин үзенә күрә бөек, Тукай үзенә күрә бөек. Аларны чагыштыру мөмкин түгел. Толстой ул граф. Ул ипигә тилмермәгән, аңа хезмәтчеләр хезмәт иткән, хатын-кызлар хезмәт иткән. Ул икенче патша саналган ул, патшадан кала. Ул абруй, бөтен дөнья күләмендә абруй казанган. Аның минем динемне мыскыл итәләр, минем телемне кыскарталар, мәктәпләремне кыскарталар дигән кайгысы булмаган Толстойның. Ә Тукай? Тукай, Тукай ул инде йортсыз, авыру, җирсез, хатынсыз, бала-чагасыз, әле шуның өстенә бит карагруһлы шовинистлар кыйный. Артык милләтчеләр кыйный, таш таш ыргытып калалар артыннан. Һәм ул 27 яшендә вафат була бөек булып. Боларны чагыштырып буламыни? Юк. Булмый. Шуңа күрә монда име Пушкинны да кимсетә бу чагыштыру. Тукайны да кимсетә. Тукай хәтта бер күләмдә бөегрәк тә. Дөрес, дөрес. Бөегрәк. Чөнки шартлар булса ул име, язу шартлары булса әллә кем булган булыр иде. Әйе, хәзер инде менә Аяз Исхакый кем соң ул? Безнең Толстой шикелле инде ул, дибез. Юк. Чагыштырып булмый бу әйберләрне. Толстойны әйттем бит инде аның име. Аның тел турында кайгыртасы. Ә Гаяз Исхакый гомер буена татарның мөстәкыйльлеге өчен көрәшкән шәхес. Төрмәдән төрмәгә йөргән кеше. И аннан соң соңыннан име ул качып китәргә мәҗбүр булган. Боларны чагыштырып буламыни? Ниндидер күләмдә Гаяз Исхакый Пушкиннан да Толстойдан да бөегрәк, чөнки ул Царизм тюрьма народов та иҗат иткән. Кайбер җитәкче, Лениныбыз әйткән булсын, царизм тюрьма народов. Әйе, хәзер ничектер анысы. Әйе. Менә хәзер Тукайга килик. Тукай дигәч тә без и туган телим матур дип җырлыйбыз име кичәләрне. Әйе, дөрес, дөрес җырлыйбыз. Аннан соң аның бит кәҗә белән сарыгы, ни дип, кәҗә белән сарык, Шүрәлене, Су анасын беләбез. Бик әйбәт. Бик яхшы. Ләкин менә Тукайны име атеист ясарга теләделәр, денсез ясарга теләделәр, коммунист ясарга теләделәр. Мин социаллардай дигән шикелле шулай тәнкыйтьчеләр безгә шәрехләделәр. Ялгыш. Юк. Тукай мулла баласы. Тукай муллалыкка укыган. Пушкин да закон божийны өйрәнгән, поп булып китмәгән. Тукай да бит Коръәнне өйрәнгән, ул бит мулла булып китмәгән, шагыйрь булып киткән. Менә кыска гына әйткәндә, Габдулла Тукай 27 яшендә нибары 5 ел, 6 ел язган, мәңгегә калган. 27 тулып та өлгермәгән бугай. Әйе, тулып та, дөрес. Хәзер менә мин уйлыйм Тукай турында, менә ничек аны бит аңлатырга кирәк. Башта үзеңә аңларга кирәк, аннан кешеләргә аңлатырга кирәк. Тукай бит ул үзенең зәгыйфь гәүдәсе белән упкынга бара торган татар халкын, менә алда упкын, менә милләтчеләр котыртуы буенча килә, халык килә. Тукай бер үзе зәгыйфь гәүдәсе белән шушы ташкынга каршы гарипләнгән кеше. Ләкин име күп кеше төшә алмый упкынга. Халкын саклап калган кеше үзенең менә шушы зәгыйфьләнүе белән. Яки менә карагымчылар, шовинистларның высоковольтный энергиясе белән, кадимчеләрнең, татарларның өченче бүлектә сатылган муллаларның высоковольтный ток җибәрелгәндә име, Тукай шушы арага кереп предохранитель булып гарипләнеп калган. Менә кем ул Тукай. Без бит кайчагында бер-ике шигырен беләбез дә, Тукайның менә эченә үтеп керергә безнең вакытыбыз юк. Мәсәлән, әйт, менә без бит ул Аллага ышанган. Өч-биш шигырь ашаймы, алга бар, ди. Ул алда, ди, Алланы очратырсың, ди. Ул бит кяфер түгел. Ул бит дәһри түгел коммунист ясарга. Менә хәзер мин сезгә бер сорау бирәм. Иң катлаулы, кызык һәм бик серле бер шигыре бар Тукайның. Дәреслекләрдә аны аңлатмыйлар, укытучылар аңлатмыйлар, галимнәр аңлатмыйлар, Мигъраҗ дип атала. Кайтып, зинһар укыгыз әле шул Мигъраҗ дигән шигырьне, китабыгыз булса яки китапханәдән. Нәрсә турында икән Габдулла Тукай 27 яшьлек үләр алдыннан язган Мигъраҗ дигән шигыре нәрсә турында икән? Ай, кызык шигырь, фәлсәфи шигырь, серле шигырь, экзистенциализм бар анда инде. Һәм галәм, галәм күләм фикерләү бар. Ул бит Мигъраҗ дигән сүз беләсез, ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең күккә ашуы, Борак дигән канатлы атка атланып күккә ашуы турында бер шигырь. Берәү дә аңлатмый шушы. Ул вакытта ядерный физика булмаган, атом-төш коралы булмаган Тукай вакытында. Ат, атом-төш кораллары эченә кергән Тукай, беләсезме шушы? Мөхәммәд пәйгамбәр кичке намазны укырга дип тәһарәт алган су, суы кала, Борак килеп төшкәч, Боракка атланып менеп китә күккә. Җиде катлы күкне очырып, Аллаһ Тәгаләне бер, бер ук арасында күрә. Әллә ул 700 метр, әллә ул 80 сантиметр бер ук арасы озынлыгы. Һәм ул кайтканда аның тәһарәт алган суы чайкалудан туктамаган була. Секундның миллиардтан бер өлешендә булган хәл ул. Ядерный физика моңа җавап бирә. Менә нинди кызык Тукайның иҗаты. Ай-һай тирән җиһан. Аңлата белергә кирәк. Яки ул име төшендә күргән Аллаһны күргән? Юк, диләр. Төшендә күрмәгән. Әллә ул аның копиясе, голограммасы менеп киткән ул урында калган? Юк, диләр. Үзе менеп төшкән. Ә Коръәндә бар теория относительности Эйзенштейна. Теория относительности. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез бер сез минем бер җылым сезнең 55 мең елга тора. Шуңа күрә нотыгым озакка китте, кызыксындырган булсам, шат булырмын, кайтып, зинһар, Тукайның шушы шигырен укыгыз һәм аңлатырга тырышыгыз. Рәхмәт. Үзегезгә зур рәхмәт, бик кызыклы фикерләр яңгырады. Бер сорау бирә, Роберт әфәнде, сорау бирәсем килә. Мин сезне укый башлаган идем, Бинокль дигән әсәрегезне, Бинокль. Әле хәзер әллә кая басылып, басылмыймы Бинокль дигән әсәрегез? Сез аны оныткандыр, Бинокль. Сезнеке түгелме? Түгел. Бездә түгел, башка кеше язгандыр аны. Юк. Алай да булырга мөмкин. Бинокль сезнеке, карагыз әле. Батулланың 50 том әсәре бар. Ул онытырга да, онытуы да ихтимал, ул кадәр әсәрне каян исәпләп. Онытырга да хаклы. Хаклы. Әйе, чөнки. Ничә том? Хаклы. 50? Юк, әле чыгып бетмәгән алар барысы да. Ркаил, ул бит юморист ул. Да. Шәп ул, димәк, декламацияне дә яхшы укый. Менә татар әдәбиятында. Бөекләр арасында Гаделхутый шәп укыган үзенең шигырьләрен шаккатыргыч итеп. Һади Такташ диме? Һади Такташ алдында Мутин да Такташның шигырьләрен укырга курыккан, ялгышудан куркып әйтә. Һәм менә Зөлфәт белән Мөдәррис, Зөлфәт белән Мөдәррис чыгып бассалар, шигырь белән тутыралар. Тутыралар, залны тутыралар. Менә шагыйрьләр һәм РКЛ да үзе белән дә ул, гәүдәсе зур аның, үзе белән дә тутыра ул, шигырь белән дә тутыра ул, драматургиясе белән дә тутыра. Шуңа күрә ул бераз гына арттырып та җибәрә. 90 том түгел, Толстой 90 том чыгарган, әйеме? Мин 50 генә дим. Әле 50 генәмени? Мин аны кичәдә дә әйттем, 78 китап чыгардым. 78 китап. Аннан соң инде 90 китап чыгардым, кабатлану, кабатлап чыгарулары белән. 90 китап минем киштәгездә. Ичмасам шуның берсен генә укысагыз да мин бәхетле булыр идем. Бер генә әкиятемне генә булса да балагызга яки үзегезгә мин бәхетле булыр идем. Ләкин ул 90 китапны ничек укып бетерергә мөмкин? Әле бит ресторанга барасыгыз бар инде. Анда инде Хургадага барасыгыз бар инде һәм башкалар. Ярый, рәхмәт Зур рәхмәт сүзегезгә, Гали абый. Чынлап та бик кызыклы фикерләр яңгырады. Дөресен генә әйткәндә, без сезне монда биредә күрүебезгә бик шатбыз, күптәннән танышасыбыз килгән иде. Рәхмәт фикерләрегез өчен. Һәм без хәзер микрофонны Лилия Гыйбадуллинага тапшырабыз. Һәм минем әйтеп китәсем килә берничә мәгълүмат Лилия ханым турында. Чөнки спортчы, комсомол, гүзәл кыз дигән сүзләр Лилия ханымга бик тә туры киләдер. Чөнки мәктәп елларыннан ук ул бик тырыш, сәләтле булган, нинди генә иҗади бәйгеләрдә катнашмаган, мәктәпне көмеш медальгә тәмамлаган. Һәм күптән түгел генә татар телен саклау комиссиясе инициативасы белән оештырылган ябык әдәби конкурста дүрт номинациядә беренче урыннарны яулый. Әйтәсем килә, шигырь номинациясендә беренче һәм икенче урыннар, поэма номинациясендә беренче урын, балалар өчен повесть номинациясендә беренче урын. Һәм конкурстан соң Лилия ханымны әдәбиятның яңа йолдызы дип атыйлар. Ркаил абый, бу сезнең сүзләрегез, ялгышмасам. Һәм сорау бирәсе килә, сез үзегез менә шундый уңышны ничек итеп кабул иттегез? Хәерле көннәр. Рәхмәт. Бик тәфсилле өйрәнгәнсез, артык хәтта. Уңыш дип атарга мөмкин булса, ул бит инде нибары бәйге, конкурс. Конкурсның җиңүчеләре була, җиңелүчеләре була. Шуңа күрә, әйе, сез менә әйтеп үттегез бит, мәктәп чорыннан ук төрле бәйгеләрдә катнашып үскән булгач инде, мин бәйгеләрдә яратып катнашам. Һәм бу әдәби бәйгене дә Фәкать конкурс буларак кына кабул итәм һәм сезгә дә шуны ук киңәш итәм. Әле сүз уңаеннан, ул әдәби бәйге кабат игълан ителде, аның көннәре бетмәде, теләгән һәркем катнаша ала, беренче сентябрьгә тиклем әсәрләрне җибәрергә мөмкин. Зур рәхмәт. Минем канда, дарга асып данга күмдерелгән, төрбәләрдән төрмәләргә иңдерелгән тарих бәргәләнә. Минем канда Ураллардан мең кайтаваз уба, чал Агыйдел ярларына бәрә. Минем канда һуннар тарих даулый, Идел-судан ташлар калка, колмак бата. Минем канда җирсү хисен бармаклары белән буып, чандыр бер карт киез итек баса. Минем канда тешсез сукбай этләр канга сусап казан эзләп йөри. Минем канда дәрвиш Хозыр Ильяс тын сукмакта карурманны көйли. Минем канда тырнакларын көн күзенә батырып ау бөркете яңа корбан күзли. Минем канда хәнҗәр хакыйкате, тулпарларның тояк эзе сызлый. Минем канда биләүләргә биләп богауланган адәм угылы үксеп-үксеп елый. Минем канда карт күзләрен тулган айга текәп ана бүре улый. Минем канда күкрәгенә кысып үксез Үтәмешен Сөембикә сатлык илен каргый. Минем канда бәддогалар бәргәләнә, тамырлардан ташып тарих кайный. Минем канда уклар оча мәңгелекнең үзәгенә, дала җиле исә. Минем канда әле хәтер. Гомерем ике түгел. Һәр карышы, һәр сулышы баллы тустаган. Җиде яктан җиде буын чорлар бәгыремә килеп туктаган. Мин, минеке түгел, мин үткәннән сәлам илтәм килер чорларга. Иңнәремә көннәр орынып уза, уйларыма төннәр чуала. Мин фал булып барам, барам алга, мин яңадан ачылам көн саен. Җиде яктан искән җирләр тынын бер йодрыгым итеп кысаем. Укмаштырып кара каным белән, мөһер сугып кайнар куз белән мин сүземне өзеп әйтермен. Тик чор өзлегер, ә мин өзелмәм. Гомерем ике түгел, икеләтә, икеләнми колач саласын, туфан купсын, каным кайнап торсын, миннән бушлык торып калмасын. Кулларыма көннәр корыч койсын, күзләремә көннәр торымын корымын. Йодрыгыма җиде чорны чорнап кан күчәре булып торырмын. Торыныма, каным, көнем, телем, торыныма, котым, торышым. Канат киереп мин күкләргә очтым, кара җирне тырнап шуыштым. Гомерем ике түгел, торыныма мең гомерем биреп калдырам. Гомер сөреп күзләремдә сөрем. Мең мәңгелек гомер калбында, Гомерем берәү, мең даулары белән, Мең таулары белән чуалган, Йодрык булып миндә төенләнгән. Җиде яктан, ерак чорлардан Туфан купсын, каным кайнап торсын, Үземнән соң сүзем сайрасын. Гомерем ике түгел, икеләтә, Икеләнми колач саласы. Буыннан буынга, күңелдән күңелгә Кагылып җай гына, сак кына, Ул җәйге тургай күк һавада Талпына, талпына, талпына. Ул дәшә җиде юл чатына, Ул сине туктаусыз чакыра, Чакыра, каядыр сусата, Тилмертә, илертә, тилертә, Хисләрең исертә. Кан исен сизенгән бүредәй Янында һәр инсан хис итә үз-үзен. Рух ул, каныңның сүзсез бер гозере. Тышаулы аңыңны, җаныңны чеметеп Сагалый сине һәр урамда. Чалт аяз бүгенген какшатып Калка да әйләнә котырган буранга. Һәм йөрәк тибешең ешая шулвакыт, Капшанып барасың, барасың, Һәм үзең беләсең, син шушы бураннан Иң газиз бер әрнү табасың. Казанның һәр йорты, урамы, һәр көне, һәр чаты, һәр ташы рух тулы. Шушы рух никләргә тилерткеч татлы да бик ачы. Шуңадыр дөньяның читеннән кайтара, чакырып китерә үз канын. Казан ул, терәге татарның. Казан ул, ядкәре Ватанның. Казан ул, канына, җанына язылган үлемсез бер бәет шикелле. Кирмәннән сөрелгән улларын, кызларын шушы рух чакырып китерде, кабаттан кайтарды пулатлар янына, азаны аһәңен тукыды аңына. Шушы рух җаннарны моң булып айкый да, чакырып кайтара дәүләтле чагыңа. Әй, Казан ханлыгы, җырларың чорларга таралган мәмләкәт! Әй, Казан ханлыгы, син дастан, дастаннар азагы һәлакәт! Әй, Казан ханлыгы, син тарих, Казансу ярыннан ташыган, син җыру, бу җыру һаман да чиксез моң булырга ашыга! Әй, Казан ханлыгы, рух булып кагасың йөрәктән йөрәккә. Шушы рух дөм кара төндә дә аңнарны йоклатмый йөдәтә. Мәчетләр азаны яңгырый, ахылдый төрбәләр тирмәдә, сызлана манара, авыша замана, кемнәрнең иңенә, кемнәргә? Пулатлар гөрселдәп ишелә үткәндә, Кылычлар кыбырсый кыннарда, Илереп, иделеп Иделдә дулкыннар Шашына каеклар китәсе юлларда. Каеклар, олаулар, олауда Мәҗмуга, китаплар, язмалар меңләгән. Олауга татарның мең еллык тарихы, Мең еллык җырлары төялгән. Китәләр! Китәләр бүген дә кайтмаган кадерле мәдәни мәрҗәннәр. Әрнүләр рух булып чорларга саркыла. Сынган шул, тынган шул хәнҗәрләр. Рух булып бер заман Кол Шәриф шигыре Тукайны, Гаязны тудырыр, Таланган китаплар хәтер яктысы йөзләгән мәдрәсә булдырыр. Әй, Казан ханлыгы, рух булып каннарда, җаннарда калгансың. Син үксез халкыңны ярлыкап һәр заман озата баргансың. Калаңның һәр чатын, һәр ташын мәңгелек сызлану ялмаган. Бу әрнү чорларны җырларга, җырларны җырларга ялгаган. Әй, Казан ханлыгы, без синең дәвамың, әрнүле рухыңнан яралган. Әй, Казан ханлыгы! Карурманда ап-ак җилләр исә. Тын сукмаклар тора тыелып. Тояк эзләренең кайнарлыгы тузаннарга калган уелып. Карурманда ап-ак җилләр исә. Имән иңнәрендә ай юлы. Җир йөзенә җете буяу уйган, Читекләре булган каюлы, Җырлап узган, җыры җылы булган, Ак җилләргә җәйгән колачын, Яңа төсләр белән яңарткан ул Тормыш дигән яшәү йоласын. Куенында кайнар җаны булган, Күкрәгендә булган йөрәге. Җиргә каты басып атлаган ул, Белеп йөргән, илгә кирәген. Карурманда ап-ак җилләр искән Йөрәгенә аның кагылып, Йөрәк ялкынының кайнарлыгы Эзләренә калган ягылып. Һәм үз юлы буйлап атлаган ул, Һәм ятлаган чорлар дастанын. Читекләре тулы ирек булган. Ир-егеткә ни кирәк тагын? Карурманда ап-ак җилләр искән, Юлларына еллар ябылган, Мәңгелекнең моңлы өне булып Ак җилләргә җыры сарылган. Каннан канга, җаннан җанга күчеп, Киләчәккә кайтыр моң дисәм, Карурманда ап-ак җилләр исә. Алар тавышында без исән! Рәхмәт. Мәгънәле, көчле, матур шигырьләр булды һәм тавышыгыз да бик матур. Рәхмәт сезгә. Микрофонны без. Альбина, мин инде минем яшьтә бернәрсәгә дә гаҗәпләнмиләр, ләкин мин бер нәрсәгә гаҗәпләнәм, шундый бәләкәй генә гәүдәдән ничек шундый көчле, кодрәтле шигърият чыга ала. Шундый сурәтле, шундый аваз. Монда, әлбәттә, шигырьне болай гына аңлап та бетереп булмый, чөнки ул метафоралар белән яза, чагыштырулар, ассонанслар анда, аллитерацияләр. Ләкин музыкасы, менә музыкасына игътибар иткәнсездер. Менә җырлаганда да бит, мәсәлән, гафу итегез инде, мин сезне рәнҗетергә теләмим. Итальян җырын тыңлыйсың, анда Челентаномы, бүтәнме, сүзләрен аңламыйсың бит, ә нинди бирелеп тыңлыйсың, чөнки музыкасы көчле. Шигырь ул музыкалы булырга тиеш. Хәзер Альбина гафу итегез. Бер сорау бирим әле. Сорау бирәм түгел инде. Кында кылыч, кылыч кыбырсый. Әйеме? Шулкадәр уңышлы ул, әйеме? Кылыч менә, кылычка кергән кын, кын бит инде ул кабура. Кылычка кергән, кылыч кыймылдый. Кылыч дошманның башын чабарга кыймылдый аны тартып. Кыбырсый. Кыймылдый дип мин аны аңлар өчен әйтәм. Кыймылдый, кыбырсый дигән сүз. Аның менә ул сүзне куллану өчен рәхмәт. Кыбырсый да бит әле ул кыймылдау гына түгел, анда теге нервылану да бар. Әйе. Менә ул шигъри тел шул була инде. Менә шундый монда бик күп фразалар шулай. Хәзер, Альбина, гафу ит инде, мин әз генә синең нигә компетенциягә керәм, өлешеңә керәм. Гафу ит. Равил Сабырга сүз биргәнче, менә Мәскәүдә әйттем инде, сезнең арада да иҗат кешеләре бар. Менә минем янга бер-ике кеше килде әле, кичә башланыр алдыннан гына. Мин бик шат, татар халкы гомумән иҗат ярата торган халык. Ләкин безнең арада тагын бер кеше бар, Фәрит Гази дигән, сез аны бәлки ишеткәнегез юктыр. Казанда да инде аны онытып баралар. Мин Идел журналында эшләгәндә микән, Бәрәңге районыннан, Мари, Мари, Мари республикасыннан бер җегет килде дә, шигырьләрен алып килгән, яттан сөйли, үзенең шигырьләрен дә, Татар татар шагыйрьләренең шигырьләрен дә, рус шагыйрьләрен дә шаккаттырды инде ул. Университетка соңга калган иде, театр училищесына керде, чөнки сөйләргә оста. Аннан соң без аны җибәрдек Мәскәүгә әдәбият институтына. Ул Мәскәүдә урнашып калды, бизнес белән шөгыльләнә башлады дип ишеттек. Менә бүген мин аны күрдем. Әгәр сез рөхсәт итсәгез, Фәрит Гази, ул инде үзен хәзер Фәритҗан Мингази дип атарга ярата. Динигә әйләнгән монда Мәскәүдә бит. Мәскәүнең үзенең аурасы бар бит инде. Әле әйттем мин аңа, ул бик шагыйрьләрчә шактый теге оригиналь кеше, шигырь сөйлисеңме дигәч, күпме түлисең дип сорады миннән. Фәрит, кил әле, ул үзе шигырьләрен генә язу түгел, тәрҗемә дә итә, бик күп рус шагыйрьләрен, шәрык шагыйрьләрен. Менә сез танышыгыз әле аңа. Мин аны безнең инде чал кергән, күрешмәгән көнебезгә дә шактый еллар. Бер-ике шигыреңне яшәтә. Рәхим итегез. Рәхмәт, Рукыя абый. Яхшы борыл. Халыкка борыл. Ике сүз. Мин дөньяда миллиар ярым кеше сөйгән Могҗизалы ике сүзне беләм икән. Хәер, хәзер миллиар ярымнан да артык. Без бу санны бик йомарлап кына алдык. Әгәр әйтсәм, миңа җавап бирә ала һәркем. Ул ике сүз. Әссәләмү галәйкүм! Җавап кайда? Сез мөселманнар бармы монда? Рәхмәт. Мин сезгә тынычлык теләдем. Һәммәгезгә дә. Әссәләмү галәйкүм. Вә галәйкүм әссәлам. Өегезгә тынычлык килсен. Шигырьләрне урыс теленә тәрҗемә итү безнең халык өчен мөһим түгелдер. Безнең халык өчен мөһим урыс телендәге яхшы шигырьләрне татар теленә күчерү, татар теленә тәрҗемә итү. Бәлки дөрес тә сөйләми торганмындыр. Татар теле юктыр бәлки. Минемчә, мәсәлән, татар теле юк. Минемчә, бу гомуми төрки тел, бер төрки телнең кисәге. Бу шивә генә. Без болгар төркчәсендә сөйләшәбез. Гарәпләр менә күпме илләрдә яшиләр. Нинди илдә яшәсәләр дә, аларның сүзләре гарәпчә. Без гарәп теле. Без генә татарларга, башкортларга бүленгән. Шуңа күрә мин шулай уйлыйм. Мин сезгә бер шигырьне укырга телим. Бу яхшы шигырь. Әмма бераз дулкынланам, сезгә үтәрлек итеп укый аламмы микән дип. Тәрҗемәсе минеке. Сез бу шигырьне беләсез, һәммәгез дә беләсез дип уйлыйм. Кырым. Анда беренче сүзнең исеме Кырым дигән сүз бар. Бу Кырым монда утрау мәгънәсендә түгел, асыл мәгънәсендә. Урысча әйтсәк, күчереп, обрыв дигән сүз. Обрыв. Кырым. Хәзер сез нинди шигырь икәнен аңладыгыз дип уйлыйм. Кырым буйлап, упкын өстендә, тәгаен, иң, иң кырында атларымны камчы белән урам куам, урам куам! Миңа никтер һава җитми, җил эчәм дә, томан йотам! Әҗәл дәрте белән тоям, Харап булам! Харап булам! Чак кына акрынрак атла! Акрынрак дим инде. Камчыга булмагыз, мөкибән! Өлгермәм. Кыйтгамны, атларны сугарам, кыйтгамны тәмамлыйм. Аз гына булса да, кырында торгалыйм. Давыл мине бөртек итеп, учымнан себереп ташлап, чана белән кар өстеннән иртән алып та киткәндә, салмак адымга күчегез. Ашыкмагыз инде, атлар! Аз булса да озынайсын юлым бакый йортка кадәр! Чак кына акрынрак атла. Акрынрак, дим инде! Ни була? Үтенәм, ни була ичмаса? Миңа бик нәзберек атлар эләккән нигәдер. Яшәп өлгермәдем. Җыр бетсен ичмаса. Атларны сугарам, җырымны тәмамлыйм. Аз гына булса да. Кырымда тора алмыйм. Без өлгердек. Тәгаләгә соңга калучылар булмас. Нигә анда фәрештәләр шундый усал тавышлы дип? Әллә шөлдер бәргәләнеп инәләрме, әллә тупас итеп мин атларга дәшәм. Чаналар тиз шумасын дип. Чак кына акрынрак атлыйм. Акрынрак дип инде. Камчыга булмагыз мөкибә. Миңа бик нәзберек атлар эләккән. Нигәдер. Яшәп өлгермәдем. Җырлап та өлгермәдем. Атларны сугарам. Җырымны тәмамлыйм. Мизгелгә булса да Кырымда торгалыйм. Владимир Высоцкий. Күңелләргә үтеп керде. Бик зур рәхмәт. Ну так бы только это, Джалилева перевели бы точно. Минем бер үземнең минем бер теләгем бар. Кыска гына. Мин бу бу нда утырган бер кеше алдында гөнаһлы. Һәм мин шул гөнаһымны сезнең алдыгызда 30 ел элек кылынган ул гөнаһ. Ул кеше алдында минем кылынган гөнаһым бар. Шул күрә әгәр дә чыккан да гөнаһ хәзер, Мин ул кешедән гафу үтенергә телим. Рөхсәт итегез, биш кенә дакыйка, биш кенә дакыйка ул кеше алдында гафуымны үтенәм. Шигырь белән түгел. Шигырь белән түгел. Хәзер программа бетте. Биш кенә минут. Ике. Мин әдәбият институтында укыдым. Бер язучы килде Мәскәүгә. Мин әйтәм, безгә килегез, кунакка дидем. Зур язучы, мин Муллаһның торакта торам. Мин килгәнмен, әйткәнмен, онытканмын. Кич белән ул олпат язучы безгә килгән кунакка. Мин өйдә булмаганмын. Бу, әлбәттә, зур гөнаһ, чөнки бу остазның миңа йогынтысы бик күп булды. Шундый мәгънәләр мин керде ул остаздан. Ул нинди, нинди мәгънәләр? Ихтималиятның гөмбәзе киң. Гомеремдә бу гыйбарәне ишеткәнем юк иде. Бу язучыдан керде бу гыйбарә. Аннары йолдызлар кайда йөри? Орбита дип әйтәбез. Тугында, бу татар сүзенең башкортта да юк безнең телебездә. Бу бу төшенчә дә мин шуның китабы аркылы миңа керде. Туган. Аннары әле дә исемдә. Начар. Яман мулла дин боза, яман арба юл боза. Бу төшенчә дә миңа бу язучы аркылы керде. Мин кайттым өйгә, Ихтыяр исемле егет дигән егет минем белән янәшәдә яши яши иде бүлмәдә. Беләсеңме, ди, ул миңа килгән, ди, сине эзләп, ди. Мин әйтәм, гафу итегез, дим, уйламадым да. Кунакханә бар иде, олы башы белән кеше итеп безгә кунакка килгән. Без өйдә булмаганбыз. Без йөгердек. Ул Төркиягә очып киткән, ул язучы. Ул язучының исемен алда мин шуның өчен гафу үтенер идем, рәхмәт итеп. Ул бик олы язучы, минем өчен бик күп файда китергән, телебез өчен бик күп файда китергән язучы. Бу Рабит Батулла. Гафу итегез, Рабит абый. 30 ел элек булган бу гөнаһ. Гөнаһым калмасын мәхшәргә. Гафу итегез. 1990 елда сез миңа кунакка килдегез. Әдәбият институтын болай торалар. Бу орбитада туган дип син генә әйтергә кирәк. Юк, юлсы. Ихласлыгыз өчен зур рәхмәт. Гафу иттем дип әйтте сезне. Рәхмәт бик зур. Һәм әйдәгез микрофонны тапшырыйк Равил абый Сабырга. Шагыйрьләр белән аралашканда, мин кайчагында үз-үземә шундый сорау да биреп куям, мин, мин әйтәм, болар арасында нишләп йөрим икән дим. Чөнки, чөнки Ркаил абый әйтмешли, мин шигырьдә бик сай йөзәм, хикәяләр, проза, драматургия әсәрләре Кешеләр әйтүе буенча, бераз яхшырак килеп чыга кебек. Шуңа күрә әйдәгез без менә шушындый бик фәлсәфи, бик тирән фикерләр яңгырый торган, бик образлы шигырьләрдән әз генә җиңеләйтеп җибәрмәкче булам инде мин безнең очрашуны. Шагыйрьләр дә монда күпчелек булгач, үземнең шагыйрьләр белән аралашуның бер тарихын гына сөйләп күрсәтмәкче булам сезгә. Мин 16 яшьтән бирле Ркаил абый белән таныш. Ул минем иң беренче хикәяне, Сәпит дигән хикәяне Иделдә бастырып чыгарган иде. Мин дөресен генә әйткәндә, аның кайчан да булса әле әдәби журналда түгел, стена газетасында да чыгасына бик шикләнгән идем, ләкин ул шундук Идел газетасында, Идел журналында чыкты. Һәм аңа инде хәзер чыкканына 30 елдан артып китсә дә, кайбер Казандагы элеккеге дуслар Казанга килгәч исәнләшкәндә, О, бисәпит дип кул биреп исәнләшәләр минем белән. Шул хикәя буенча мине һаман хәтерлиләр. Һәм Ркаил абый ул теге минем иҗатны үстереп торуда гына түгел, минем гаилә тормышы башланган вакытта да бик зур ярдәм итте. Безнең беренче малаебыз белән авырлы вакытта минем хатыным Миннеримма исемле, аңа әйттеләр, сезгә катнаш урманда күбрәк Йөрергә кирәк, гулять надо, диделәр инде. Аның токсикозы иде. Микаил абыйның Аккош күлендә, ул Казан кырындагы язучыларның дачалары, фин йортының яртысы бар иде инде. Берничә мәртәбә анда барган бар иде. Мин әйтәм, шулай-шулай, врачлар урманда йөрергә кушалар, биреп тормассың микән, бер-ике атнага шушы йортымда дим инде. Ярар, ди, ачкычны бирде. Ә анда ул вакытта Мөдәррис Әгъләмов яши иде. Әкә дип йөртә идек инде без аны. Без бүген менә Рабит абый да әйтеп китте ул аның турында, Ркаил абый да әйтте. Мөдәррис Әгъләмне сез беләсез инде, шагыйрьне. Без бүген аралашкан вакытта да аның турында бик күп искә төшердек. Ул шунда яши иде һәм кич белән без аның белән учак ягып шунда бәрәңге тәгәрәтеп, уха пешереп, кызык-мызык сөйләшәбез инде. Шунда миңа Мөдәррис Әгъләм сөйли. Ни ди, менә ди, Хәсән ага Туфанның ди, сары тышлы бер дәфтәре бар иде ди. Ул аны махсус ачкан ди һәм ул анда шагыйрьләргә багышланган эпиграммаларын язып бара иде ди. Сибгат Хәким турында язган ди. Сибгат Хәким һәрвакыт нигә җитәкчеләр тирәсендә йөрде, һәрвакыт анда властька якын булды. Аның хәтта квартирасы да обком артындагы биш этажлы йортта иде, ди. Шуңа күрә, ди, Хәсән ага, ди, язган, ди. Ә Сибгат Хәкимнең иң билгеле шигырьләренең берсе, Казан әле Казан уянмаган, яфрак белән яфрак серләшә, йөрим таңда Ленин урамында, күңелем Ленин белән сөйләшә. Шуңа, значит, ни, Хәсән ага язган, ди, сары тышлы дәфтәренә, ди. Әллә кемнәр белән сөйләшә ул, ә хөкүмәт тормый хакыннан, Яхшат кебек башын югары күтәргән дә чыгып килә обком артыннан, дип язган. Ә мин, ди, ул вакытта ук инде КПСС бетәчәк, СССР таркалачак, империяләр алар барсы да мәңгелек, берсе дә мәңгелек түгел, дип, ди, бөтен җирдә кычкырып йөри идем, ди, шуңа күрә минем алдакчы дигән даным чыкты, ди. Ә, ди, Мөдәррис ага, ә кем, Хәсән ага, ди, язып куйган, ди. Кагылмагыз Мөдәррискә, тимәгез Мөдәррискә, Мөдәрриснең бар ялганы чыгар әле бер дөрескә, дип язып куйган. Һәм Мөдәррис Әгъләм белән Зөлфәт бик дуслар иде инде, бер-берсен төрттереп, нитеп яшиләр иде инде. Ә Зөлфәт, ди Мөдәррис абыйсын инде, ә Зөлфәт, ди, бай кызга кияүгә чыкты, ди, Казан кызына. Өйләнде. Бай кызга өйләнде. Өйләнде, әйе, өйләнде. Гафу итегез. Өйләнде, ди. Аңа, ди, бабасы, ди, туйга, ди, төлке тун салды, ди. Берсендә, ди, Зөлфәт, ди, рестораннан, ди, гулять итеп кайтканда, ди, таксига түләргә акчасы беткән дә, ди, ул, ди, Хәсән ага янына кергән, ди, өч суммы, биш суммы алып торган, ди. Хәсән аганы, ди, озатырга чыккан да, ди, озатып җибәргән дә инде, ди, акча биреп торып, ди. Шуннан кергән дә сары тышлы дәфтәргә язып куйган, ди. Пушкин кебек төлке тунын салып атып, сикереп кенә төште чанадан. Әйбәт шагыйрь. Һай, бик һәйбәт шагыйрь. Ни өчендер бүген салмаган. Ә, киттем икенче көнне эшкә. Мин ул вакытта Татар сәнәчеләрендә эшлим, сигезенче катта, инде тугызынчы катта Чаянда эшли Зөлфәт абый. Тәмәке тартабыз. Әйтәм, Зөлфәт абый, бер шигырь сөйлим, тыңлыйсыңмы? Әйдә, сөйлә. Пушкин кебек төлке тунын салып атып, сикереп кенә төште чанадан, әйбәт шагыйрь, һай, бик һәйбәт шагыйрь, ни өчендер бүген салды, сөйләп күрсәтәм. Дә, беләсеңме шул шигырьне? Беләм инде, ничек белмәскә инде, бу теге Хәсән абыйның сары тышлы дәфтәрендәге шигырь бит бу. Ул аны Мөдәррис турында язган, ди. Мөдәррис Зөлфәт ди, монысы Мөдәррис. Шуннан яңадан ни алып килгәч, ничек хикәя алып килгәч, Идел журналына Ркаил абыйга шушыларны кызык итеп сөйлим инде, мин әйтәм, менә сары тышлы дәфтәр, фәлән, төгән, төгән. Ул мыек астыннан гына елмаеп куйды да, менә шул коронный фразасын әйтте инде, Сабыр, син шигърияттә бик сай йөзәсең, дип. Шуңа күрә, ди, син бу ситуациянең бөтен кызыгын, бөтен тирәнлеген аңлап бетермисең, ди. Юк Хәсән абыйның бернинди сары тышлы дәфтәре дә, ди. Бу шигырьләрне Мөдәррис үзе язган. Шулай. Менә шундый алар шагыйрьләр. Мин аларга бик рәхмәтле, мине үз араларына кертеп, үзләренә тиң санап, Үзләре белән йөртеп, Мәскәүләргә алып килеп, сезнең белән очраштырып, кеше исәбендә йөрткәннәре өчен сезгә дә бик зур рәхмәт. Минем дә күптән түгел генә, нечкә генә булса да, китабым чыкты, Фәхри. Нәзек, нәзек. Нәзек, нәзек. Юка. Юка. Мин аны да бер-ике экземплярын калдырырмын биредәге китапханәдә, әгәр дә кызыксынсагыз. Рәхмәт. Сезнең белән танышуыбызга чиксез шатбыз, сезгә иҗади уңышлар теләп калабыз. калабыз. Зур рәхмәт шундый кызыклы чыгышыгыз өчен. Һәм киләсе микрофонны без Алия Каюмовна Кәримовага бирәбез. Рәхим итегез. Рәхмәт. Исәнмесез. Мин гафу итегез, инде русча сөйлим. Потому что вот я услышала замечательную мысль, которую Газиз Афенди озвучил. Он сказал, что для нас, может быть, даже важнее, чтобы русскую поэзию переводили на татарский язык. Я вот с ним согласна, но, к сожалению, почему-то татарские поэты очень ленивые и не хотят переводить русскую поэзию на татарский язык, за очень редким исключением. Вот Ракел Абы не даст соврать, он сам, кстати, прекрасно переводит русскую поэзию на татарский. Вот, а я занимаюсь тем, что перевожу татарскую поэзию на русский язык. Ну, ведь язык – это, в общем, судьба. В моей судьбе так получилось. Я родилась в Киргизии, хотя я татарка. Мои родители переехали сначала в Нижегородскую область. Конечно, там никакого татарского языка не было. А потом они решили вернуться на историческую родину в Казань. И вот там уже, в общем, татарский язык был вокруг меня. И, конечно, я не могла не... Ну, изучить, наверное, это громко сказано, потому что с детства бабушка со мной разговаривала по-татарски, но более глубоко, скажем так, именно литературный язык изучить. И с тех пор я занимаюсь переводом, и сейчас в литературном институте. У меня есть очень мало, всего 3 человек, да, но 3 замечательных молодых, 2 студентов и студентка, которые занимаются переводами на татарский язык. Сама я пишу на русском. Я вам хочу прочитать 2 своих коротких стихотворения. Почему? Потому что мне вот кажется, сегодня было сказано, да, что как бы татарского языка нет, да, есть тюркский язык. Вот мне кажется, что это неправда. Есть татарский язык, и он очень сильно отличается от турецкого. Вот те, кто знает турецкий, я думаю, могут это подтвердить. Но, тем не менее, некая общность наша тюркская, она, конечно, существует. И я тоже числю себя вот в этой культурной общности. Поэтому некоторые мои стихи отчетливо имеют такой восточный колорит, скажем так. Вот, это стихотворение, которое я хочу прочитать, оно посвящено киргизской поэтессе, современной киргизской поэтессе Нарсулу Гогубаевой. Ну и касается профессии переводчика-толмача. Бледным золотом алыча на ладони у толмача, запах выгоревшей степи, и не можется, а терпи, белогривой судьбой влеком, разговаривая языком, не прирученным до конца. Неумело хвали Творца каждой нотой своих речей. Ну и что, что толмач ничей? Ну и что, что вода в песок? Ну и что, что болит висок? Сладко к сердцу от сердца плыть, быть единым, но многим быть, уговаривать белый звук. Он себе и стрела, и лук, жила крепкая тетива, камень стен за водою рва. Нет забвения и тишины, нету мира и нет войны, только музыка навсегда не истратится никогда. Следующее стихотворение называется «Кара-Урман». Ну, оно такое, это маленькая пьеса, на самом деле. Унылая доносится откуда татарская бескрайняя тоска. Кара-Урман, дремучий черный лес, Кара-Урман стоит, Кара-Урман. У бабушки мизинчик был кривой. Погладила тихонько эту руку. А почему кривой? Расскажешь мне? В деревню к маме ехали с отцом. Сквозь лес везла холодная телега, спешила лошадь. Расскажи, что помнишь. Снег серый, черный лес и волки выли. Боялась ты? Наверное. Кобыла боялась больше. И поют, поют, дремучий лес, Кара-Урман стоит, в лесу ребенок потерялся, плачет. А дальше? Дальше ничего не вижу. На мне лежит тулуп мешком картошки. Отец не смог кобылу отстоять. Стрелял, пришла подмога, но кобыла осталась там. А почему мизинчик кривой? Не помню. Кажется, полено так отскочило из-под топора. Дрова рубил твой прадед, улыбнулась. Дрова из леса, из того? Ну да. И закончу я, наверное, сегодняшнюю нашу встречу, как мы ее и начали, собственно, с Габдуллы Тукая. Это мой перевод небольшого экспромта. Вообще, как это ни странно, Тукай до сих пор не весь переведен еще. Вот это стихотворение его еще не переводили. Оно такое немножко шуточное. Бриллианты в серьках у тебя, смотри, душа моя, чего ж тебе еще? Ты всех дороже для меня, смотри, душа моя, чего ж тебе еще? Желание ты и похвала, смотри, душа моя, чего ж тебе еще? Ты жизнь моя и смерть моя, смотри, любимая, чего ж тебе еще? Алиянең, аның паспортта исеме Алия, үзе ни Алена Каримова инде ул аның, рус поэзиясендә бик матур эзе бар. Мәскәүдә хәзер инде ничә еллар. Мәскәү шагыйрьләре аны белмәгән кеше юк. Һәм Казанда да әле онытып бетермиләр. Шуңа күрә син әле ул мине тәҗрибәңне дәвам итәргә дә мөмкин. Һәм иң атаклы татар шагыйрәсенә әйләнүең дә бар. Иншалла. Уңышлар телибез. Бүген бик кызыклы аралашу булды һәм әйдәгез алкышлыйбыз.